Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Салату вассаламу аля сәйдина Мухаммад, сәйдул әүвәлин вәл ахирин. Галәмнәребезне юктан бар кылып, безләрне тәрбия кылучы, нигъмәтләндерүче, шушы дөньяның һәм ахирәтнең хуҗасы булган Раббыбыз Аллаһы Сүбхәнәһү вә Хак Тәгаләгә барча мактауларыбыз, хәмед-сәнәләребез булса иде. Һәм дә шушы галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелмеш Аллаһ Тәгаләнең хак Рәсүле, Безнең сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәдин Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан дога-сәламнәребез булса иде. Шу җыеннарыбыз хәерле җыеннардан булып, шушында хәерле сүзләр сөйләргә, гыйлем мәҗлесләреннән булып, җәмәгать инде хәерле Эшләрдән шушы хәерле сүзләр сөйләп, шушында вәгазьләнеп таралышырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде, иншаллаһ. Менә җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, шушы сезнең авылга килергә насыйп булды. Әле бер дә килгән юк ие. Әйе. Менә шушында, шушы хәерле җир, мәчетләрдә бергә-бергә очрашырга һәм инде монда Аллаһның дине турында, ислам дине турында сөйләшергә насыйп булган икән, бу инде зур сөенеч. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә безгә әйтте бит, Аллаһның кунагы, Аллаһның кунагы өчәү булыр диде. Берсе менә шушы мәчеткә килгән вакытта Сез инде, диде, Аллаһның кунагы дәрәҗәсендә булырсыз, диде. Һәм инде икенчесен әйтте, Бер авыру кардәшегезнең барып хәлен белгән чакта, аның, ди, шушы аның хәлләрен сорашканда, сез инде Аллаһның кунагы дәрәҗәсендә булырсыз, диде. Һәм өченчесен әйтте, Аллаһның йорты булган Кәгъбәтуллага барып, анда хаҗлар кылганда, сез шулай ук Аллаһның кунагы дәрәҗәсендә булырсыз, диде җәмәгать. Менә безгә дә, әлхәмдүлилләһ, шушы Аллаһ йортында җыелырга насыйп булган икән, бу инде зур сөенеч. Бәлки инде без анда бу дөньяда аның нинди зур зурлыгын аңлап та бетермәбез, бәлки дөнья күзлеге белән генә бәяләп тә бетерә алмабыз, әмма инде бу җәмәгать Менә шушы җыеннар кыямәт көнендә инде зур бәяле булачак икән. Һәм инде менә безгә пәйгамбәребез апкилгән нәрсә ул дөнья күзлеге белән, без аңлый торган мал белән яки акча белән, нәрсә белән генә бәяләнми, моның инде бәясе, бәясе зур икән, җәмәгать. Хәтта менә пәйгамбәребез шушы җәннәт турында да безгә әйтте бит. Җәннәт турында да әйткәндә әйтте, җәннәттә диде, Сез, сезнең күзегез күрмәгән, күз күрмәгән, колак ишетмәгән, хәтта, ди, хыялга да килмәгән нигъмәтләр әзерләнгән, диде. Менә бу дөньяда инде без матурлыкларны күп күрәбез, шулай бит? Менә без тирә-юнебезгә игътибар белән карасак, анда шуның хәтле матурлыклар күп икән. Хәтта менә хәзер Чит илләргә чыгып кайтучылар бар, анда да нинди матурлыклар бар дип сөйлиләр инде. Җәннәттә ди, моннан да зуррак матурлыклар әзерләнгән булачак икән. Менә бу дөньяда инде ишетәбез, ишетәбез, мәсәлән, безгә инде балаларыбызның сөйләгән сүзләре дә матур күп диеп тоела инде, шулай бит. Мәсәлән, балаларга әти-әниләренең сүзләре матур булып тоелырга мөмкин инде. Кемгәдер, мәсәлән, җегетләргә, мәсәлән, ярат сөйгән кызының сүзе яки киресенчә булырга мөмкин, иргә хатының, хатынга иренең әйткән сүзләре матур күп дияргә мөмкин инде. Әмма ди, җәннәттә колак ишетмәгән. Ягъни без бу дөньяда нинди генә матур нәрсәләр ишетсәк тә, бу җәннәттә моннан яхшырак булачак икән. Һәм хәтта инде җәмәгать, менә без хыялланырга яратабыз бит. Хыялланып ятабыз, болай булса иде, тегеләй булса иде дип. Шушыңа караганда да хәерлерәк нәрсәләр ди әзерләнгән дип әйтә. Менә инде җәмәгать һәрбарчаларыбызга да насыйп булсын. Аллаһның шушы бу дөньяда менә мәчетләрендә утырган төсле, инде Аллаһның җәннәтләренә дә кереп, шунда утырып, шунда Менә шул дөньяда, шушы мәчеттә утырган идек бит дип искә алырга инде һәрбарчаларыбызга да насыйп булса иде, җәмәгать, бу инде һәрбарчабыз өметләнәбез, шулай бит, өметләнәбез, бу дөнья тормышын күрәбез инде, ул фәни, ул бетә, инде менә бар инде ахирәт тормышы, ул бакый, ул мәңгелек. Менә шуңа инде әзерләнәбез. Менә әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, менә шушындый мәчетләребез булу авылларда, менә күркәм мәчетләр. Һәм шушында менә имам булу, имам артында укырдай менә сез булу, бу инде бик күркәм, бик күркәм. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, менә кыямәт көне алдыннан диде, кешеләр мәчетләрне бик матур итеп эшләрләр диде. Бик матур итеп эшләрләр. Менә күрәбез бүгенге көндә мәчетләрне эшлибез шулай бит. Менә төрле җирләрдә төрле-төрле мәчетләр бар. Һәм инде күпчелек очракта ул мәчетләргә кешеләр баралар музей караган сыман гына. Музей. Керә, карый, һәм монда мондый язулар бар икән, бу төше мондыйрак икән, теге төше тегендиерәк икән дип. Әмма менә мәчетнең асылы ул менә шушы Аллаһка гыйбадәт кылу, Аллаһның динен өйрәнү, менә шушы гыйлем алу, менә бу бөтенесе инде мәчетнең аның шуның өчен төзелә ул мәчетләр. Һәм инде бигрәк тә менә мәчетнең матурлыгы, бүген әлхәмдүлилләһ менә матур итеп эшләргә тырышабыз, чын да матурлыйбыз шулай бит. Эчендә бүген менә әлхәмдүлилләһ мөмкинчелекләр бар, күп халкыбыз менә уянып килә. Бигрәк тә менә шушы мәчет дигәндә аның эчке ягы. Эчке ягы менә шушы сезнең белән, менә шушы мәчеткә йөргән кешеләр белән матур була икән. Аның ничек кенә матур итеп эшләп куймыйк, шушы мәчеттән азан ишетелмәсә, шушы мәчеткә имам таба алмаса, шушы мәчеттә имам артына җыелырдай җәмәгать булмаса, бу мәчет ничек кенә матур булмасын, ул инде асылда үзенең асыл матурлыгын ничәгән булыр? Югалткан булыр. Менә җәмәгать инде шушы авылларыбызда бүгенге көндә мәчетләр булу һәм шушы мәчетләрдә эш бар, ул инде менә җирлегебезгә бәрәкәт бирә. Менә элек шушы динсезлек чорлары булды бит инде. Динсезлек чорлары булды. Ул вакытта инде менә булган мәчетләрнең манаралары киселде. Манаралары киселде. Әле менә безнең авылда да, мин Ашбузи авылыннан инде, Бабайлар, абыйлар белән сөйләшкәч, алар 60 ничәнче елда менә манараны кистеләр дип әйттеләр инде. Аннан соң инде мәктәп булып хезмәт иткән шушы мәчет инде. Менә ул вакытта бәлки инде шайтан, аузу билләһ, сөенгәндер. Менә дин бетте. Менә монда хәзер шушы бабайлар үлеп бетә дә, аннан соң дин булмаячак инде дип бәлки сөенгәндер. Менә әлхәмдүлилләһ ничә ел үтте. Кире инде менә шушында, менә олы кешеләребез дә дингә кайта бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, менә яшьләр, балалар да шушыны аңлый башладылар. Менә әкрен-әкрен инде шушы дини гыйлем алучылар саны да арта, бу инде җәмәгать зур сөенеч. Менә һәм шушыңа инде бүгенге көндә мөмкинчелекләр бар. Менә мәчетләр бар, мәчетләрдә китаплар бар, укытырдай абыстайлар, имамнар бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, Бар инде, бар. Менә бу инде зур сөенеч һәм инде менә шушы динебезне яңадан өйрәнә алу, җәмәгать, бу инде зур дәрәҗә һәм инде бу инде менә киләчәккә өмет уята. Өмет уята, менә әле алга таба тагы да яхшы булыр. Инде безнең балаларыбыз да тагы да динне яхшырак, гыйлем ияләре булырлар дигән бер шундый теләк, ният бар инде. Инде җәмәгать менә шушында җыелуыбыз, шушында җыелуыбыз, әлхәмдүлилләһ, бу сөенечле әйткәнемчә, бүген инде менә мин сезгә әз генә аңлатып китәсе килә шушы динебезнең асыл мәсьәләләре турында. Менә Аллаһ Тәгалә дә әйтә бит: "Лакад халакнал инсана фи ахсани таквим". Бу Тин сүрәсендә әйтә, без, ди, кешене бик күркәм кыяфәттә яраттык, ди. Ягъни кешене, ди, матур кыяфәттә яраттык, дип әйтә. Матур кыяфәттә дигәндә, менә безне мәктәпләрдә өйрәттеләр инде, кеше килеп чыккан икән. Нәрсәдән килеп чыккан кеше? А? Маймылдан дип өйрәттеләр. Малчыктан дип өйрәтсәләр әле. Маймылдан барлыкка килгән дип. Менә таш гасыры булган, анда шушы маймыллар агачка ташны бәйләп, корал ясарга өйрәнгәннәр, шулай иттереп охотиться иткәннәр дип, шушындый инде безгә нәрсә өйрәттеләр. Да сездә дә юк малай болай? Маймылдан чыккан кешеләр. Шулай иттереп, менә җәмәгать инде Аллаһ Тәгалә әйтә, кешене ди бик күркәм кыяфәттә яраттык ди. Һәм монда инде галимнәр аңлаталар, шушы аятьтә күркәм кыяфәт дигәндә нәрсә күз алдында тотыла дигәч, менә башка мәхлуклар да бар бит, башка затлар бар, хайваннар да бар. Шушыннан аермалы буларак, ди, Аллаһ Тәгалә кешегә бирде акыл. Акыл белән башка затларга караганда кеше матурырак, кеше күркәмрәк һәм аның кыла торган эшләре дә яхшырак булып чыкты. Менә хәтта инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә ләкад кәррамна бәни Адама. Без ди, адәм баласын хөрмәтләдек ди. Башка затларга караганда хөрмәтләдек дип әйтә. Менә җәмәгать гади генә ашау рәвешен карасак та, ашау рәвешен, менә хайваннар да ашый бит инде, сыер да ашый, ат та ашыймы, башка хайваннар да ашый. Аларның ашавы белән кешенең ашавы арасында аерма бармы? Сыер ничек ашый? Пычтыр-пычтыр итеп ашый, тәмле итеп эме ашый. Аны сыер инде ашавын, ашар өчен башын җиргә ияргә мәҗбүр. Аны ул җирдә, шул авызы белән җирдән алып ничек инде ашый. Әмма инде Аллаһ Тәгалә безне күтәргән, безгә башыбызны аска иясе юк, кулыбыз белән авызыбызга китереп ничә алабыз? Ашый алабыз җәмәгать. Менә. Хәтта ашау рәвешендә дә Аллаһ Тәгалә шушы затлардан безне ничек кылган икән? Аерып, өстен итеп куйган. Әйе. Менә кешелек тарихының башына әйләнеп кайтсак, иң беренче Аллаһ Тәгалә фәрештәләр, фәрештәләргә әйтте, мин диде, җирдә халифә булардай бер затны, Адәм дигән затны бар кылмакчы булам, диде. Һәм инде шул вакытта фәрештәләр аңарчы күргән булалар, менә без алда сөйләшкән теге маймылга ошаган кешеләрне күргән була. Җәмәгать, андый кешеләр асылда булган. Алар теге адәм дип аталмаганнар, алар менә кеше белән хайван арасында бер шундый халәттәге затлар булганнар. Һәм алар бер-берсе белән шулай көрәшеп, кан түгешеп, шулай яшәгәннәр инде. Шуңа менә тарихта менә китаплар карыйбыз, менә Харун Яхьяның китапларында бар анда теге ни 5 миллион ел элек яшәгән кеше яки 3 миллион ел элек яшәгән кеше дип килә инде. Асылда Адәм галәйһиссәлам алай элек яшәгән дип саналмый. Аңа инде ничә анда бер 20-30 мең ел элек яшәгән дип санала инде. Шушы мең миллион еллар элек яшәгән кешеләрне фәрештәләр күргәннәр, кан түгешкәннәрен, шуңа күрә әйтәләр, Әй, Раббыбыз, син тагы бер җирдә кан коердай затны бар кыласың, диделәр. Болары гына җитмәгән иемени? Шулай дип сорагач, инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Инни а'ламу ма ла та'ламун. Мин беләм ди, сез белмәгән нәрсәләрне. Аллаһ Тәгалә белүче, фәрештәләр белмиләр икән. Фәрештәләрнең менә шулай дип әйтүләре, Тәгалә әйтә, менә монда халифә дигән мәсьәләне дә аңлатып китәсе килә. Кем соң ул халифә? Хәлифә кем ул дигәндә, хәлифә турында әйтәләр инде. Ул ди, җир йөзендә бөтен нәрсә аңа буйсырын, буйсындырылды дип әйтә. Менә инде карыйбыз, адәм баласына бүгенге көндә бөтен нәрсә буйсынган. Сыер сөт бирә бит инде безгә. Кит әле моннан, нишләп йөрисең, мин сиңа нишләп сөт бирергә тиеш дип әйтми бит, шулай бит? Яки шул ук менә тавык йомыркасын да безгә бирә. Сәна ат та нишләп мин сиңа буйсынып ятыйм әле, нишләп мин синең әйберләреңне ташыйм әле дими, шушы кешегә ничек икән ул? Буйсына. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, без аны ди җир йөзендә хәлифә итеп бар кылдык ди. Хәлифә ягъни бөтен нәрсә аңа буйсындырылды ди. Менә бер галимнең шундый сүзен ишеткән бар. Ул әйтә, адәм баласы ди, Дөньядагы бөтен нәрсә, ди, адәм баласы өчен яратылды, ди. Нәрсә бар, бөтенесе адәмгә хезмәт итә. Ә адәм баласын үзе Аллаһ Тәгалә яратты, ди, ахирәт тормышы өчен, ди. Җәннәт өчен яраткан икән безне. Аллаһ Тәгалә безнең тели инде җәннәткә керүебезне, җәмәгать. Инде менә пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләнең бер кодси хәдистә дә әйтә бит, без инде менә шушы җәннәткә җәмәгать омтылырга тиеш. Әйтә, Бәндәм, ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, бәндәм миңа, ди, бер терсәк озынлыгы якынайса, мин аңа, ди, ун терсәк озынлыгы якынаермын, ди. Ягъни бер адым атласаң, Аллаһ Тәгалә сиңа ун адым атлый. Бәндәм миңа, ди, атлап килә башласа, мин аңа таба йөгереп килгән төсле барырмын, дип әйтә. Ягъни менә монда җәмәгать инде без менә шушы Аллаһның динен өйрәнәбез икән, Аллаһ Тәгалә турында өйрәнәбез икән, без Аллаһка таба инде якынайган булабыз һәм Аллаһ Тәгалә монда инде ул үзенең рәхмәтен безгә салачак. Шушы юлда инде ул җиңеллеген дә инде бирәчәк икән. Инде менә шушы Аллаһ Тәгалә әйтте, Адәмне бар, кан түгүчене бар кыласыңмыни дигәч, мин беләм, сез белмәгән нәрсәләрне, диде. Һәм менә, җәмәгать, Адәм галәйһиссәламне Аллаһ Тәгалә нәрсәдән бар кылды? А? Ничек? Балчыктан, инде. Балчыктан бар кылды. Һәм инде менә Адәм галәйһиссәламне бар кылгач, Адәмнең бөтен тәне менә балчыктан булган икән. Менә безнең тырнак төсле булган. Тырнакларыбыз нинди? Менә шушындый Тышча белән капланган Адәм галәйһиссәламнең тәне. Һәм инде фәрештәләр килеп караганнар аны, нинди зат микән бу Адәм галәйһиссәлам, бик зур гәүдәле була бит инде. Анда әйтелә инде, 60 терсәк буе дип әйтелә инде, ягъни 30 метрлап гәүдәле шушындый зат була бит инде. Һәм Адәм галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә җан кертә. Җан керә менә шул баштан дип әйтик индеме. Менә шул керә-керә һәм инде менә шулай җан кереп, үпкә турысына җиткәч, Адәм галәйһиссәламнең иң беренче эше булган икән, нәрсә? Һа, төчкерү, төчкергән. Иң беренче менә Адәм шушында төчкергән. Һәм инде төчкергәч, Аллаһ Тәгалә аның күңеленә сала, Әлхәмдүлилләһ дип әйт. Әлхәмдүлилләһ. Нәрсәгә әлхәмдүлилләһ дип әйтәсең микән төчкергәч? Һа? Терелде. Исән икән әле. Кеше үлә икән, ул нишләмәячәк инде? Төчкермәячәк. Димәк, әле син исән икән, әлхәмдүлилләһ дисең. Һәм пәйгамбәребез дә безгә өйрәтте, әгәр бер кеше ди төчкереп, әлхәмдүлилләһ дип Аллаһка мактау сүзләрен әйтсә, сез аңа ди, ярхамукаллаһ, Аллаһ сиңа рәхимле булсын дип, яхшы теләкләрегезне теләгез дип әйтте. Һәм менә шушы җан кергәннән соң дип әйтә, адәмнең бөтен тәне менә безнеке сыман булды һәм Тырнакларда гына менә шушы катылык ничәгән икән? Калган. Менә бу безгә, җәмәгать, Адәмнән бирелгән нәрсә икән? Мирас. Каян килдегез сез? Каян килдегез? Балчыктан килдегез. Кая барачаксыз? Балчыкка барачаксыз. Менә бу безгә һәрвакыт инде искә төшереп тора. Менә безнең тырнакларның үсүе дә бер хикмәте шушыдыр инде бәлки. Тырнак үсә бит. Һәм аны атнага бер кисмәсәң, ул ничә инде? Оза, аннан соң инде аны кисәргә дә ничек булырга мөмкин? Авыр булырга мөмкин. Шуңа күрә менә җәмәгать инде шушы Адәм галәйһиссәламне бар кылганнан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва галламал Адама асмаа куллаһа" Адәмгә ди бөтен исемнәрне, бөтен гыйлемнәрне өйрәттек дип әйтә. Менә ул вакытта нинди гыйлем булган, фәрештәләрнең исемнәре, Аллаһның 99 без белә торган ими исемнәре бар, җирдә булган нәрсәләрнең исемнәре, җәннәттә һәрбер этажының дип, һәрбер катының исеме бар. Менә шуларның бөтенесен белә. Шушының бөтенесен белдерә Аллаһ Тәгалә, ягъни ул инде менә шушы акылы белән аерылып торган. Һәм менә шушы фәрештәләр каршына чыгарып, фәрештәләр каршында инде Адәм сөйли. Сорыйлар инде, бу нәрсә, бу нәрсә, бу нәрсә, Адәм алейһиссәлам бөтенесенә инде җавап бирә. Раббана ла гыйльма лана илля ма галламтана иннәкә әнтәл галимул хаким. Шушының белән фәрештәләр җавап бирәләр, Раббыбыз, бездә мондый гыйлем юк. Син өйрәткән гыйлем генә бездә бар. Дип әйтәләр инде. Һәм менә шушында Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шушы адәмне хөрмәтләп, аны зурлап бер сәҗдә кылыгыз аңа, башыгызны иегез дип әйтә. Һәм менә фәрештәләр шунда инде бөтенесе дә башларын сәҗдәгә куялар. Ягъни адәмне зурлыйлар. Хәтта менә Аллаһ Тәгалә шулай дип куйган җәмәгать, безгә инде адәм баласына фәрештәләр дә ничек икән? Хезмәт итә. Фәрештәләр хезмәт итәме безгә? А? Ничәтеп итәләр хезмәт? Кайсыгызның өендә фәрештәләр идән себереп йөри? А? Сыер савучы фәрештәләр бармы? Менә безнең бар икән гамәлләрне язып баручы фәрештәләр. Безгә хезмәт итәләр бит инде. Менә бар икән саклаучы фәрештәләр. Менә кеше егылып китә кайвакыт. Сау сәламәт, бер нәрсә булмады. Менә бер елны мәдрәсәбезгә килгәндә кардәшләр менә шу Сәрдекбаш авылыннан име? Авария булып, теге Тимарка белән УАЗикка эләгеп инде. Ничә кеше үлде, аны бәлки ишеткәнсездер инде. Менә бер машинада алда ирле-хатынны Илнур абыйлар гаиләсе утыра инде, анда артта ике малай һәм бүгенге көндә менә Сәрдекбаш хәзрәте Нурислам абый утыра инде артта. Артта утырам, алда, монысын Аллаһ белүче, мин белмим аның хәтлесе ниме. Но монда нәрсә әйтәсе килә? Менә шушы гаилә кешеләре үлде. Шушында. Һәм менә бер яшь малай үлде анда, һәм берсе инде менә кулы сынды аның нәрсәсе шулай соңыннан лечиться итеп, ансы альхамдулилла исән сау. Менә шунда әйтә Нурислам абый. Ни зур гәүдәле кеше инде, аны күргәнегез бардыр инде, ниме? Менә семерканың тәрәзәсеннән ничек очып чыгып, там астында ничек ятканны хәтерләмим ди. Менә моны безнең инде акылга сыймый. Һәм аңа бернинди царапина юк тәнендә. Ничә кеше үлә, менә шулай итеп инде Аллаһ Тәгалә кемнең гомере бетте, ул ахирәткә күчте, ә кемнең әле гомере бетмәде, менә саклаучы фәрештәләр аны нишләде? Саклады дибез инде. Әмма без аны күрмәсәк тә инде. Менә пәйгамбәребезгә шушы пәйгамбәрлекне, Коръән аятларын китерде, шулай ук фәрештә китерде бит инде аны. Кем дигән фәрештә китерде әле аны? Җәбраил фәрештә китерде шулай бит. Җәбраил фәрештә китерде. Әмма инде Аллаһ Тәгалә менә безгә җәмәгать инде ул фәрештәләрне яшергән. Без инде фәрештәләрне ничек алмыйбыз? Күрә алмыйбыз. Ни өчен алай микән? Бу да Аллаһның бер рәхмәте булып санала. Чөнки менә пәйгамбәребез сөйли, пәйгамбәр шушы Нур тавында, Хира мәгарәсендә булганда килде бит инде фәрештә. Ул ди, күк белән җир арасында иде, зурлыгы. Бер канаты бер офыкта ди, икенче канаты икенче офыкта ди. Ягъни шундый зур зат килеп, тотып пәйгамбәребезгә укы дип әйтә. Пәйгамбәребез, мин укый белмим. Укы, укы, укы дип әйтә. Хәтта әйтми бит ул, әссәламу алейкум димиме, мин Җабраил, син пәйгамбәр дип әйтми, шушындый нәрсә килеп чыга. Ягъни пәйгамбәре шушы хәлдән йөгереп өенә кайта. Хатынына әйтә, мине юрган белән капла. Я, хатыны Хәдичә юрган белән каплый. Пәйгамбәре шунда күпме тынычланып ята. Һәм шуннан соң менә шундый булган хәлен нишләп бирә инде? Сөйләп бирә. Менә безгә җәмәгать менә мәчеттән төнлә кайтасың икән, берәр нәрсә кыштыртый икән, нишлисең инде? Борылып карыйсың шулай, нәрсә микән бу? Аны безнең каршыга андый фәрештә чыкса, безнең инде йөрәкләр ярылып, бәлки шунда ук җан тәслим дә кылыр идек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу затларны бездән нишәгән икән? Яшергән. Алар безне күрсәләр дә, без аларны бу дөньяда нишә алмыйбыз? Берсен дә күрә алмыйбыз. Җеннәрне дә күрә алмыйбыз һәм инде фәрештәләрне дә менә күреп булмый икән. Инде менә җәмәгать шушында фәрештәләр арасында кечкенәдән үскән җен була бит инде. Җен заты, ул инде аны риваятләрдә килә инде ул. Газазил исемле булган дип, шушы күп гыйлемгә ия булган, күп инде Аллаһка сәҗдә кылган һәм инде шушы зат инде басып кала. Басып кала, Аллаһ Тәгалә сәҗдә кыл дигәч, сәҗдә кылмый бит инде. Һәм Аллаһ Тәгалә сорый, син нишләп сәҗдә кылмадың? Ә ул әйтә нәрсә ди? Мин аңа караганда яхшырак. Мин яхшы. Ничек яхшы? Ә ул балчыктан гына яратылган, ә мин ут бит. Аны аның фикеренчә инде, аузу билла, шушы ут балчыкка караганда ничегрәк булып чыга? Яхшырак. Җама, бездә инде шушындый тәкәбберлек булмаска тиеш. Минем менә мин шуның малае, менә мин шундый эштә эшлим, менә мин шундый, менә минем киемем мондый дип, бу инде менә шушы аның төсе булу була икән, Алла сакласын. Тәкәбберләнү була. Һәм инде Аллаһ Тәгалә ул ди тәкәбберләнде, киреләнде ди. Һәм шуның белән Аллаһның рәхмәтеннән читләште, ди. Һәм инде әйтелә, менә монда ул Аллаһның бер әмеренә буйсынмады. Аллаһ Тәгалә сәҗдә кылырга кушты, ә ул ничәмәде? Сәҗдә кылмады. Һәм инде менә шушы Адәмгә соңыннан Аллаһ Тәгалә анабыз Хаваны бар кылды бит инде. Һәм инде менә без шулар нәселеннән чыккан кешеләр бит инде, кем дип аталабыз инде? Адәм балалары. Менә без бүгенге көндә шушы Адәмнең нәселеннән чыкканнар, Адәм балалары. Димәк, инде без барчабыз да ничәнчедер буында дип әйтик инде, ничәнче йөз буындамы яки ничәнчедер мең буында барыбер кем булып чыгабыз инде? туганнар булып чыгабыз инде. Менә бу инде җәмәгать адәм баласы булу һәм инде менә шушыны Аллаһ Тәгалә менә шушы Адәм галәйһиссәлам турында әйткәндә, Адәм галәйһиссәламне ди, бар кылгач, аны аңа 1000 ел гомер бирде дип әйтә. 1000 ел гомер. Һәм менә элекке кешеләр озак яшәгән икән. Озак яшәгәннәр, озын гомер бирелгән. Һәм аңа ди, аның нәселеннән чыккан бөтен кешене күрсәтте ди. Адәмнең нәселен шушы умырткасыннан чыккан бөтен кешене күрсәтте, ди. Һәм Адәм галәйһиссәлам карап чыкты шушы кешеләрне һәм шунда бер үзенең нәселеннән чыгачак бер улына күзе төште, ди. Һәм сорап куйды, Я Аллаһ, кем бу? Аллаһ Тәгалә әйтә, бу синең булачак, туачак улың Давыт. Давыт пәйгамбәр дип ишеткән бармы? Давыт пәйгамбәр. Һәм шунда Адәм галәйһиссәлам сорый, аның гомер озынлыгы күпме булыр микән соң ди. Аның гомер озынлыгы ди 60 ел. 60 ел булыр. Һәм инде Адәм галәйһиссәлам шушы баласы, малае өчен булачак индеме? Борчылып әйтә, әй Аллаһ, аның гомерен арттыр әле, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, арттырсам да, ди, синең гомер хисабын арттырам, ди. Ягъни Адәм галәйһиссәламнең гомере күпме дидек? 1000 ел. Менә шул 1000 ел хисабына арттырам, ди. Адәм галәйһиссәлам әле ул вакытта 1000 ел башланмаган 1000 ел күп бит инде, уйламый. Дә ризалаша. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аның гомереннән 40 ел гомерен алып, улы Давудка 40 елны өсти. Шулай итеп, Адәмдә кала инде 960 ел, Давудка күчә инде 100 ел була инде, 100 ел. Һәм шушында инде фәрештәләргә әйтә, шаһит булыгыз, күрегез, шушы хәлне Соңыннан нәрсә килеп чыкмасын, аңлыш, аңлашылмаучылык килеп чыкмасын өчен шаһитләр ала. Шуннан соң Адәм галәйһиссәлам яши бит инде. Гомерләр үтә. Һәм инде гомеренең азагында шушы 960 яшь булганда килә инде аның янына Газраил фәрештә, үлем фәрештәсе әйтә, Адәм, вакыт җитте, ди. Менә элек җәмәгать инде ул кешеләргә үлем фәрештәсе килгән күренеп, һәм ул аңа рөхсәт тә сорагандыр бәлки. Әмма инде бездән үлем фәрештәсе ничәми? Рөхсәт сорамый. Һәм кайчан киләсен дә әйтми. Кайчан киләсен дә әйтми. Менә шушында Адәм галәйһиссәлам әйтә, минем бит әле яңа 40 ел яшисе бар ди. Нишәгән? Оныткан. Ә безнең кешеләрдә шундый сыйфат бар, онытучанлык. Ә шуңа гарәпчә инде кешене дә әйтә инсан. Инсан дигән сүз онытучан. Онытучан дигән сүз икән. Менә шушы оныткан һәм шунда инде э, Аллаһ Тәгалә исенә төшерә. Монда бит шаһитләр дә бар. Фәрештәләр дә шаһит бит әле монда. Фәрештәләр инде әйтәләр, менә син шул вакытта 40 ел гомереңне Аллаһ Тәгалә алып, улың Давудка бирде. Шунда Адәм галәйһиссәлам исенә төшерә инде һәм инде үзенең ялгышканын аңлый. Һәм шунда әйтелә инде, Аллаһ Тәгалә аның да 40 гомерен калдырган дип әйтә. Давудның да 40 елын киметмәгән ди. Шулай итеп, Адәм галәйһиссәлам да 1000 ел яшәгән инде, Давуд та соңыннан 100 ел яшәп киткән дип санала. Менә җәмәгать инде элеккеге кешеләр шулай озын гомерләр кичергәннәр һәм инде пәйгамбәребез әйтте, минем өммәтем ди, ирләре дип әйтте, минем өммәтемнең ирләре 60 белән 70 арасында ди. Гомер озынлыгы. Әмма бу ди, моннан артык булса, бу бүләк була икән. Әй, менә инде э, авылда да карап йөрим, мин мәчеттә яшьтән йөри башлаганда бабайлар, ул вакытта әле алар теге бабай да булмагандыр бәлки. Аларның күбесе инде безнең арабызда юк. Менә инде ха, сугыш ветераннары арасында да сугыш ветераннары бер кеше калдымы соң? Бүтән юк. Инде теге Бөек Ватан сугышы вакыт турында безне мәктәпкә җыеп бер ни үткәрәләр инде. Классный час, класс сәгате, шул бабайны алып килеп бер сөйләтеп алар. Хәзер мин әйтәм инде балаларга сөйләтергә бабайлар да бетеп бара. Теге бер бабай шулай сөйли икән. оныгына инде, улым, менә сугыш елларында ашарга да юк ие, ипи дә юк ие, менә бер ипине ничәгә бүлеп ашыйдыр идек, дип сөйли инде. Да оныгы әйтә, бабай, нишләп супермаркетка барып берәр сникерс алып кайтып ашамады дигән соң, дип әйтә. Ягъни ничәми? Аңламый. Аңламый. Ягъни ул аныңча инде ничек супермаркет булмаган име? Ничек инде анда супермаркетка барып снигерс алып ашап булмаган, ул аны аңламый тәмам. Менә шуңа күрә инде ел менә ел аралыгында да күпме кешеләр арасында да нәрсә килеп чыга инде? Аермалык килеп чыга. Аермалык. Менә Әхтәм хәзрәтнең дә сөйләгәне истә. Ул әйтә, хәзерге балалар икенче төрле инде алар, ди. Элек мин үзебезнең балаларны карап йөрим, теге элек бит инде туган да, аны әйбәтләп чүпрәккә төреп куйганнар да име, шатыртатып, ничә айлар шулай үскән. Хәзер инде тууга күлмәк-ыштан киертәбез дә, аның куллары, аяклары ничек инде? Хәрәкәттә. Әйе. Ягъни бу ике ике төрле кеше инде хәзер теге. Монысы монысын аңламый, монысы монысын аңламаска мөмкин инде. Менә шулай иттереп инде җәмәгать инде менә картлар һәм инде яшьләр арасында шундый аермалыклар да килеп чыгарга мөмкин икән. Әмма инде монда менә уртак фикергә килеп инде яшәргә дә тырышырга кирәк икән. Менә Аллаһ Тәгалә шушы җир йөзендә кешеләрне үзләрен генә калдырмады, җәмәгать. Кешеләрне үзләрен генә калдырмады. Пигамбәрләр җибәрде. Пигамбәрләр җибәрде. Менә инде әйтелә, Адәм белән соңгы пигамбәр Мухаммад пигамбәр арасында 124 мең риваять буенча инде бу шуның хәтле пигамбәр килеп киткән дип санала инде. Алар килгәннәр кешеләргә Аллаһ Тәгалә турында искә төшерергә. Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһ Тәгаләне таныгыз инде дип шушылай инде искә төшерергә килгәннәр һәм инде кешеләр вакыт үтү белән инде менә шушы Аллаһны инде онытып җибәргәннәр. Ә шушы иман мәсьәләсе иман мәсьәләсе нәрсә ул иман дигәндә нәрсә әйтә алабыз инде без иман турында? Аны тотып карап буламы инде? Аны тотып карап булмый шул бит. Менә монда мисалга китерергә була инде Муса пәйгамбәрне. Муса пәйгамбәр вакытында ул Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Әй Раббым, сине бер күрәсе иде, ди. Сине бер күрәсе иде. Инде Аллаһны күрәсе килә, шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, менә Тур яу, Тур тавы янына бар, ди. Әгәр ул Тур тавы урынында калса, син мине күрерсең, ди. Шушында әйтелә, Аллаһның бер нуры төште һәм тауга, тау чәчелеп китте, ди. Тау чәчелеп китте. Һәм шунда Муса пәйгамбәр инде аңлый, Аллаһны бу дөньяда күреп булмый икән. Нәрсә белән күреп булмый? Менә бездә дә бар бит инде теге күңел күзен күрмәсә, маңгай күзе ботак тишеге дип әйтәләр. Ботак тишеге төсле. Ягъни мәгънәсе юк. Менә маңгай күзе белән күрә алмабыз инде без аны. Әмма күңел күзе белән Аллаһны ничек була икән? Күреп була. Менә шушы иман ул күрмәгән килеш, күргән кебек ышану. Күрмәгән килеш, күргән кебек ышану. Ә, менә кайвакыт кешеләргә сөйләгәндә, менә бер вакыт шулай каберлеккә барып, бер кешегә шулай кабер казаганда бер абзый шундый сүзләр әйтте. Ә, моннан ди әле бер кешенең кайтканы юк бит ди. Әйе, әйтәм, кайтканнары юк инде, ана кайта торган җир түгел бит. Анда, ди, барсалар, нәчәлниклар тизрәк барырга. Җүнле җир булса, ди инде, нәчәлниклар тизрәк барырга омтылырлар, ди, дип әйтә. Әйтәм, бөтен нәрсәне нәчәлниклар белми инде аны, әйтәм, пәйгамбәр, пәйгамбәребез әйткән бит анда. Гамәлләрең яхшы булса, урының яхшы булыр, гамәлләрең яхшы булмаса, урының бик яхшы булмас. Ә шулай иттереп инде җәмәгать менә кайвакыт шушы Шушында кеше шушы әйбер турында бик әз белә. Бик әз белә. Ягъни үлдем дә беттем дип яшибез. Менә Ибраһим пәйгамбәр, Ибраһим пәйгамбәр әйтә: "Әй Аллаһ, ди, миңа ди, син ничек үлене терелтәсең, күрсәт әле." Үлене ничек терелтәсең син? Аллаһ Тәгалә әйтә, бу Коръән аятендә килә, Әллә син ышанмыйсыңмы, ди? Ышанам, ди, ләкин, ди, күңелем тынычлансын өчен кирәк бу, ди. Шуннан Аллаһ Тәгалә аңа боера инде, дүрт төрле кошны алып, шуны суеп, шуны теге таркатып дип әйтик инде, бүлгәләп, дүрт тау башына илтеп куярга куша инде. Кушып инде, бер төрлесен шулай кушырга куша. Һәм шуннан соң әйтә, чакыр хәзер, ди. Ибраһим пәйгамбәр чакыра һәм менә шушы кошларның өлешләре менә шулай һавада бер-берсен эзләп табып тоташып, монда мәсәлән, төрле кошлар булган бит инде, ниндидер аерым-аерым кошлар, күгәрчен булгандыр инде бәлки, бәлки карга булгандыр инде. Шулай итеп бер-берсе яңадан менә Ибраһим пәйгамбәрнең баш очыннан шулай терелеп очып китәләр. Безгә инде менә җәмәгать Аллаһ Тәгалә рәхмәте шушындый җирлектә яшәргә насыйп булган, менә бездә инде бар ел фасылының дүрт чорын да күрә алабыз без. Бар җәй көне бар безнең, аннан соң Көз көне бар, аннан соң кыш көне, аннан соң яз көне. Менә кыш көне карасаң инде, табигатьтә бернинди нәрсә юк, яшәеш юк. Менә карны ачып карыйбыз икән, анда чирәм үлгән, каткан ничәдер сантиметр. Агачларны сындырып карыйсың, анда да яшәеш юк сыман. Әмма Аллаһ рәхмәте белән менә шушы яз айлары җитә һәм шушы үлгән чирәмнәр яңадан яшелләнеп, ничи, терелеп, үсеп китәләр. Шушы үлгән, безгә үлгән сыман күренгән яфраклар, агачлар яфрак ярып үсеп китәләр. Кайвакыт хәтта менә тәрәзә төбендә яткан чебеннәр дә Ничә айдан соң терелеп очып китәләр. Күбәләкләр шундый ни бар инде. Менә шулай итеп җәмәгать инде Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә. Менә күрегез инде, күрегез, әле үлдем дә беттем дип кенә яшәмәгез ди. Менә бу инде җәмәгать безне инде чакыра, менә шуңа инде сез әзер булыгыз, шуңа инде тырышыгыз дип инде чакыра икән. Инде менә җәмәгать шуңа күрә шушы дөнья тормышына безнең инде караш та дөрес булырга тиеш икән. Дөрес менә. Без монда инде пәйгамбәребез өйрәтә менә шушы үзенең бер сәхабәсен, син ди дөньяда мөсафир сыман бул ди. Мөсафир яки агач астына утырып ял иткән бер кеше төсле генә бул ди. Ибн Гомар исемле сахаба була бу. Ул әйтә, Мин, ди, иртә белән торсам, ди, кичкә хәтле яшәрмен дип өметләнмәдем, ди. Кичкә яшәсәм, ди, иртәнгә хәтле яшәрмен дип өметләнмәдем, дип әйтә. Менә шулай итеп, җәмәгать инде алар һәрвакыт менә шушы барачак җирләре турында уйлаганнар, шуңа инде әзерләнгәннәр икән, әзерләнгәннәр. Бер кеше турында әйтелә бит, бер кеше гомер буе тырыша, яши, безнең сыман инде. Һәм инде моның аягы туңа торган була. Картлык яшенә җиткәч, аяк туңу гаҗәп нәрсә түгелдер инде шулай бит. Һәм шушы үлем алдыннан малайларына васыять яза. Васыять язып калдыра, әйтә инде, менә мин вафат булганнан соң, ди, аягыма җон носки киертеп күмәрсез әле. А то анда баргач та ничек булыр инде. Аягым туңар дип борчыла инде. Шуннан малайлары ризалашалар инде. Бу кеше Алла рәхмәте белән вафат булып китә. Һәм инде вафат булганнан соң Хәзрәтләрне, шушы имамнарны, җуучыларны чакыргач, әйтәләр, менә безнең әтиебезнең шундый васыяте бар иде, носки белән күмеп булмас микән? Шәригать буенча диләр инде, хәзрәтләр әйтә, шәригать буенча ир кешедә өч әйбер генә булырга тиеш. Өч тукыма. Өч чүпрәккә генә төреп күмеп була. Хатын-кызныкы биш инде. Әмма монда носки каралмаган икән. Носки юк. Бу өч тукыма арасында носки дигәне юк. Шуннан инде тегеләй итеп карыйлар, болай итеп, булмагач инде носкины салдыралар һәм менә носкины салдыргач тегеннән язу чыга. Язуны ачып укыйлар, әтиләренең язуы. Әй, улларым, менә гомер буе тырыштым. Булсын, булсын дип. Әмма инде менә шушы тырышкан нәрсәләрнең берсен дә алып китеп булмый икән. Менә хәтта инде соңгы җон носкиемны да салдырып алдыгыз, дип әйтә. Соңгы носки да салынды. Ап китеп булмады. Ә шуңа да пәйгамбәребез безне кисәтеп әйтте бит, әгәр кеше үлсә, аның аны өч әйбер озата барыр, барыр диде. Өч әйбер. Туганнар озата бара зиратка. Хәтта байлык озата бара. Сездә дә бар микән ул име? Безнең авылда электән килгән гадәт инде ул. Шушы туганнары, шушы вафат булган кешенең балалары инде әйбер өләшәләр инде шунда теге. Кабер, кабер янында инде садака өләшеп чыгалар инде. Булган кешеләргә бер хөрмәт йөзеннәндер инде бәлки. Я акча бирә, я носки, я кулъяулык бирәләр инде. Һәм инде гадәттә монда шушыны кешеләр бер яулыкка җыябыз да инде, мәчеткә кайта инде. Яки кеше носки булса үзенә алып кайтып китә инде. Аны берсе дә тегендә нишәмәде. Байлык бит инде бу. Аныкы калмады, кире кайтып китте. Әмма дие, сезнең ди кылган гамәлләрегез шунда калыр. Кылган гамәлләрегез калыр ди. Ә кеше инде кереп ятыр, ди, изге кеше, шушы каберендә яткач, үзе янында күрер икән бик матур шундый затны, шундый тәмле исләр килеп тора, шундый күркәм, шундый матур. Сорар, син нинди шундый матур зат соң, дип сорагач, әйтер, мин синең дөньяда кылган яхшы гамәлләрең. Укыган намазлар, тоткан уразалар, биргән садакалар, әти-әниләрне хөрмәтләгән чаклар, менә болар бөтенесе бер матур зат формасында. Теге әйтер, мин синең ди, кыямәткәчә бергә ятачакмын синең белән. Кыямәт көне ятасы бар бит әле җәмәгать кабердә. Һәм начар кеше турында пәйгамбәребез әйтә, начар кеше янында ди, начар исле, кыяфәтсез шундый күңелсез зат сорар, син нинди шундый начар зат дип сорагач, әйтер, мин синең дөньяда кылган начар гөнаһлы гамәлләрең. Нинди начарлыклар эшләгән булса, менә ул шундый кыяфәтсез рәвештә булыр икән. Һәм шушы әйтер, мин синең белән кыямәткәчә бергә булачакмын. Әлбәттә, бу кеше аны теләмәс. Әмма инде аннан нишләп тә булмый. Котылып та булмый, җәмәгать. Менә шуңа күрә инде без бу дөньяда менә намазлар укыйбыз, әлхәмдүлилләһ, Аллага насыйп булды. Бу инде ирләргә менә мәчеткә килеп уку ул тагы да хөрмәтлерәк. Хатын-кыз инде өендә дә укыса, аңа яхшы була. Инде пәйгамбәребез дә әйтте бит, сезнең ди мәчеттә җәмәгатьтә укыган намазларыгыз өйдә укыган намазга караганда 27 тапкыр саваплырак. Ягъни өйдә укыйбыз икән ирләр бер намаз, мәчеткә килеп укыйбыз икән 27 намаз. Ягъни әйбәт бит инде. Синең гамәл дәфтәреңә язылып куя, бу 27 ястү намазын укыды. Ә без укыдык бер вакыт кына. Хатын-кызлар инде әйтерләр, кара, безгә монда да бер нәрсә юк икән дип. Шулай бит, тагы безгә юк инде. Теге хур кызлары турында сөйлибез икән, егетләр сөенеп утыра бит, ох, безгә шуның хәтле хур кызлары да каралган икән әле анда дип. Теге һәм инде хатын-кызлар тагы монда безгә юк инде дип уйлыйлар бит. Шуның сыман менә монда җәмәгать инде әгәр хатын-кыз ирен Бар, әзерләнеп, мәчеткә бар әле, җитешәсең бит, дип әзерләндереп, әйдәләп чыгарып җибәрсә, шул ук әҗергә ул да ничек ала инде? Ирешә ала. Чөнки пәйгамбәребез әйтте, Әгәр сез, ди, бер яхшылыкка кешеләрне күрсәтсәгез, юнәлдерсәгез, шул ук әҗер сезгә дә языла, дип әйтте. Без бит ни, ирләр гадәттә ялкау була, шулай бит? Әз генә ятып торасы килә инде бер ашагач безнең. Телевизор ачып карарга мөмкин инде ул. Ә бер елны беренче курста инде, беренче курста ул бит инде мәдрәсә укыганда тагы да ихласлырак буласың. Бер абзый шулай менде дә әйтә, мин ди, бүген ди, Кичә дип әйтә инде. Кичә ди, шайтанның кем икәнен аңладым дип әйтә. Әйтәм, нишләтеп аңладың соң син шайтанның кем икәнен ди. Бу инде кичтән ниятләгән шулай иртәгә өйлә намазына шул Кукмарада инде үзәк мәчеткә менәм дип ниятләгән бу. Хәзер иртә белән эшлисе эшләрен эшләгән индеме, обедка кайткан. Обедларын шул 11-ләрдә ашаган, 12-дә намаз бит инде. Ашадым да, дим, бер Ирләр бит инде безнең шул ашагачтын ятып тору бер изге эш сыман инде шулай бит. Черем итеп алсаң, тагы да изге эшкә әйләнә инде ул. Шушы ятып торасы килгәндә, ятып торган инде. Ятып торгач ди, пультны алып телевизордан нәрсәдер, новости, яңалыклар карап алдым ди. Һәм шуннан соң ди, шундый фикер килде ди. Бер йоклап аласың әллә дигән фикер. Ха, йокымсырый башладым ди, йокымсырый башладым. Һәм шунда башка шундый фикер килде. Нишләп син минем белән команда итәсең соң әле? Бу мин түгел бит. Минем белән кемдер команда итә бит монда дидем дә ди. Сикереп тордым да ди, машинага утырып мендем ди, менә азанның соңгы лә илаһа иллаллаһ дигән сүзенә җитешеп кердем дип әйтә. Тәһарәтләрен алган да инде. Менә шулай итеп җәмәгать инде кайвакыт теге без инде күп очракта әйтәбез, менә шайтан гаепле. Шайтан вәсвәсәләде безне. Инде монда шайтан да булырга мөмкин, үзебезнең нәрсә дә булырга мөмкин инде? Нәфис, нәфис, нәфис тә булырга мөмкин. Теге Рамазан аенда, элек инде бу, Рамазан аенда, хәзер инде теге Рамазан аенда ураза тоткан кешеләр гаҗәебрәк була башлады. Шулай бер ашка бардым да, туганнар шулай ашка чакырдылар да, укырсың, әйдә бер ифтар ашы уздырабыз, авыз ачтырабыз дим инде. Хәзер аларның өенә генә барган идем, шул вакыт җиткәндә инде, азан вакыты җитте, әйтәм, әйдә бер азан әйтеп, аннан соң авыз ачырбыз димен инде. Һәр азан әйттем дә үзем. Авыз ачырга, авыз ачырга бер кеше юк дигәндә. Аны миңа гына авыз ачырга кирәк булып чыкты. Бүтән кешеләргә авыз ачасы юк. Авызлар ачык икән инде күптән. Ә мин инде шуның хәтле кеше алдында авыз ачып утырырга читен бит инде. Теге ак карга төсле. Аннан соң икенче якларына чыгып, шунда авыз ачып кердем инде. Аны гаҗәп булып та. Шунда әле берсе әйтә, хәзрәт ди, Уразаның, ди, тәнгә аның ябыгырга берәр файдасы бармы, ди. Әзрәк киңчәрәк кеше инде. Әйтәм, әйтәм, уразаны тотарга кирәк, Аллаһ Тәгалә кушкан өчен. Менә мин әйтәм, әни дә шушындый. Мин нинди икәнне күрәсездер инде. Әти дә шушындый булган. Шуңа күрә миңа инде Ябыгырга дигән ни кирәк түгел, андый ният кирәк түгел. Әйтәм инде, Аллаһ ризалыгы ди өчен дип тотасың икән, ансы үзеннән үзе ничек инде? Иншаллаһ, була. Мин моны нәрсәдән әйтәм? Менә шушы элекке заманнарда бер шәкерт инде Рамазан аенда ул вакытта бит менә ашап эчү гаеп булган. Ашап эчү көндез теге морҗадан Бәлеш исе чыгу, каядыр нәрсәдер пешерү гаеп булган инде Рамазан аенда инде. Шушы бер шәкерт шәм өстендә йомырка кыздыра байтырып. Тота да инде төрле яктан кыздыра. Һәм шунда инде аның остазы килеп керә. Остазы килеп керә дә, Рамазан ае бит, син нишисең? дип әйтә. Менә шайтан котыртты, шайтан котыртты ди инде. Йомырканы кыздыра бит инде шәмдә. Шайт... Шуннан шайтан пич арасыннан кычкыра. Үзем дә гаҗәпләнеп карап торадыр идем әле, болай иттереп тә йомырканы кыздырып ашап була икән дип әйтеп ди. Шуның сыман җәмәгать инде бөтен нәрсәне шайтанга гына сылап та калдырып булмый. Инде үзебез дә, үзебез дә күпчелек очракта менә шул ялкаулык, иренү, Караваттан, диваннан кузгала алмау, телевизор каршыннан китә алмау, бу инде үзебездә дә мондый сыйфатлар җитәрлек. Әйе, менә шул вакытта әз генә уйлап, монысы кайсы хәерлерәк соң? Кайсы хәерлерәк? Менә. Синнән бит инде кыямәт көнендә телевизор карадыңмы? Яки менә ирләргә инде, менә шул Хоккей матчын карадыңмы? Яки хатын-кызларга инде. Син шул серияне карадыңмы дип әйтмәячәкләр бит. Анда нәрсә әйтәчәкләр? Намаз укыдыңмы? Ястү намазын укыдыңмы шул көнне? Икенде намазын укыдыңмы шул көнне? Иртәнге намазны укыдыңмы шул көнне дип җәмәгать менә шундый сорау булачак икән. Инде без шуңа менә әзер булырга тиеш. Һәм инде бу гамәлләрне без менә шулай сорасыннар өчен генә укымыйбыз инде әлбәттә. Сорасыннар өчен генә түгел, Аллаһ Тәгалә яратып, менә шушы безне, әлхәмдүлилләһ, мөселманнардан кылган. Менә бүгенге көндә без инде шушы динебезне өйрәнә алабыз. Шушы башыбызны сәҗдәгә куя алабыз. Менә. Пәйгамбәребезнең хәдисендә әйтелә бит, кешенең ди Аллаһка иң якын чагы шушы башын сәҗдәгә куйган чагы ди. Менә инде без башыбызны сәҗдәгә куя алмыйбыз икән, без инде Аллаһ Тәгаләдән бик ерак, бик ерак бүгенге көндә. Менә кайвакыт килеп чыга, мәсәлән, кешеләргә дин турында сөйлисең дә, әйтә, мин ди гаит намазларына йөрим, әлхәмдүлилләһ ди. Әлхәмдүлилләһ димәсә, Аллаһка шөкер, мин гаит намазларына йөрим ди. Гайбәт гает намазларына йөргәч. Елга син нишисең икән? Ике намаз укыйсың. Ике намаз укыйсың. Менә җәмәгать бар бит инде безнең тәнебез. Тәнебез исән-сау булсын өчен без көнгә ничәдер тапкыр нишибез инде? Ризык ашыйбыз. Көнгә ким дигәндә кеше өч тапкыр ашый бит инде. Сездә ничә тапкыр ашыйлар сезнең авылда? А? Өч кенәмени? Пенсионерлар күбрәк ашый торган була гадәттә. Чөнки алар гел чәй эчәләр. Безнең дә менә мәдрәсә охранниклар бар, ул аңа керсә, әйдә бер чәй эчеп алыйк әле ди. Пенсионерлар юк. А, пенсионерлар юк. Әйе. Пенсионерлар Менә шулай иттереп инде, җәмәгать, көнгә өч тапкыр ашыйбыз һәм инде менә шушы ашавыбыз, шушы тәнебез сәламәт булсын өчен, шушы хәлебез булсын өчен инде ризыкланабыз. Инде менә бу тән, җәмәгать, тәннән тыш инде безнең бар икән, без күрми торган, без аңламый торган җан дигән нәрсә. Җан. Менә кайвакыт инде безнең җан шушыны сорый, нәрсәдер сорый ул шулай бит җан. Менә җан дигән нәрсә, җәмәгать, Шуңа Аллаһ Тәгалә әйтә, Әла би зикриллаһи татмаиннал кулуб. Аллаһны зикер итеп, ди, җаннар тынычлык тапмыймыни, дип әйтә. Менә без аны уйламыйбыз да кайвакыт. Һәм инде бүгенге көндә менә шушы безнең җаннарга тынычлык бирә торган әйберләрне төрле җирләрдән тәкъдим итәләр бүгенге көндә. Телевизорларны ачып карасаң, анда концерт театрларда күпме кешеләр утыра бүгенге көндә теге әнә Петросяннар бар бит теге уен көлке сөйли торган кешеләр дә күпме кешеләр шунда утыралар. Болай инде әйбәтләп тыңласаң, анда көләрлек әйбер дә юк. Әмма инде шуңа кереп киткән Петросян бер сүз әйтсен дә, мин ничәрим? Көләр идем. Нәрсә сорый моны? Бу бит әз акча түгел анда. Әз акча түлисе түгел, менә шушыны сатып алып, кеше шушында кереп, үзенең җан, җаны таләп иткән ризыкны ничек инде эзли. Менә Аллаһ Тәгалә безгә җанның ризыгын күрсәткән икән, җәмәгать, менә шушында. Менә шушы мәчетләрдә, менә шушы сәҗдә вакытларында җаныгыз ризыклана дигән. Шушы Аллаһны зикер, менә Субханаллаһ дип әйтү, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр дип зикерләр кылган вакытта безнең җаныбыз рәхәтлек таба икән. Рәхәтлек таба. Мондый рәхәтлекне бер җирдән дә табып булмый. Бер җирдән дә табып булмый. Шуннан э, бер ни укыган идем. Европада инде бер бай кеше теге дөньяда инде үзенең өлешен алган кеше бу. Хәзер шушылай үзенең җанына урын таба алмыйча йокла, йоклый да алмый башлый. Ашның тәме югала моның. Шушы кеше бер заман тәрәзәдән караганда бер кешене күрә тегендә. Бер кеше тегендә парктагы бер эскәмиягә картон җәйгән дә, шунда рәхәтләнеп йоклап ята. Бу йөгереп чыга тегендә. Бомж түгел, матур итеп, теге, чиста итеп, пөхтә итеп киенгән кеше. Һәм тегеңә мөрәҗәгать итә. Син ничек шушындый, шушында йоклап ята аласың, ди. Мин ди, мендәр дә йомшаграк, карават та йомшаграк. Бөтен нәрсә бар, йоклап булмый, ди. Йоклап булмый, ди. Бу кеше әйтә, мин, ди, Аллаһ Тәгалә биргән ризык белән ризыкланып, әлхәмдүлилләһ дип, Аллаһ Тәгалә рәхмәтемне әйтәм, ди. Аллаһ Тәгалә биргән менә шушы бүгенге көндә мин менә монда тынычлап йоклый алам, әлхәмдүлилләһ дип әйтәм, ди. Менә шуның белән, ди, мин, ди, тынычлык табам, дип әйтә. Бу кеше әйтә, син миңа караганда баерак икәнсең, ди. Син миңа караганда баерак. Чөнки минем, ди, байлык, ди, миңа йокларга ирек бирми, ди, миңа ашарга ирек бирми һәм башкасы, дип әйтә. Менә җәмәгать инде шушы, әмма инде ислам күзлегеннән караганда, җәмәгать, менә кайвакыт инде без байлыкны сүгәбез бит. Иң начар әйбер инде ул нәрсә? Байлык. Менә бүгенге көндә инде Акча, акча, акча дип яшәүчеләр бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә Коръәндә әйтә, дөньяда бар шундый кешеләр ди, алар яшиләр Раббәнә атина фид-дөнья дип. Ул аны алай дип әйтми инде. Әмма күңелендә гел шул. Нәрсә ул? Миңа дөньяда бир. Минем байлык та күбрәк булсын, минем өй дә зуррак булсын, машина да биегрәк, яхшырак булсын. Шушылай дип яши. Әмма ди, аңа ди, ахирәттә бер нәрсә юк ди. Нуль. Сез дип әйтә, менә пәйгамбәребезнең дә яратып кылган догасы булган җәмәгать, инде сез дога кылыгыз ди, Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирати хәсәнәтән ва кина газабаннар. Раббыбыз безгә дөньяда да яхшысын бир, ахирәттә дә яхшысын бир һәм Җәһәннәм ут газабыннан да безне сакла. Менә шулай дога кылган кешеләргә ди, дөньяда да үз өлешен алыр. Ахирәттә дә үз өлеше булыр. Дип әйтә, менә инде җәмәгать безгә менә пәйгамбәребез инде шушыны Коръән аяты безгә менә шушыны җәмәгать өйрәткән. Инде менә дөнья тормышы белән ахирәт тормышын тигез алып бару, инде әйтелә бит, пәйгамбәребез әйтә, безләрдән түгел ди, кем ди, дөньясын ташлап ахирәткә генә бирелгән кеше. Мәчеттә генә утыра. Гаиләсен дә оныткан, балаларын да оныткан. Бөтенесен оныткан. Ул да бездән түгел ди, хам ди, ахирәтен онытып дөньяга бирелгән кешеләр ди. Ягъни мәчеткә дә килми. Менә шушы теге ике гаеткә генә күренә ул. Менә ике гаеткә генә килгән кешегә караганда, җомга саен килгән кеше ничегрәк булып чыга инде? Яхшырак. Җомгага гына килгән кешегә караганда, көнгә бер вакыт намазга килсә дә, ул ничек булыр? Яхшырак, яхшырак. Менә инде пәйгамбәребез дә җәмәгать, пәйгамбәребез дә менә шушыны безгә әйтте. Менә Мигъраҗ кичәсендә, Мигъраҗ кичәсендә инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шу Аллаһ хозурына менде бит. Аллаһ белән очраштылар. Аллаһ Тәгалә аңа күрсәтте җәннәтне, күрсәтте җәһәннәмне. Һәм инде шунда пәйгамбәребез сорады, Әй Аллаһ, мин һәм өммәтем шушы җәһәннәмнән котылып, ничек итеп җәннәткә керә алабыз? диде. Һәм шунда ничек итеп җәннәттә керергә дигәндә, шушында бер чара өйрәт, бер юлын өйрәт дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтте, биш вакыт намаз укыгыз, диде. Биш вакыт намаз укыгыз. Менә пәйгамбәребез инде шушыннан кайтты, җәмәгать. Һәм кайткач ул әйтәдер и, Әгәр сез мин күргәннәрне күрсәгез, әгәр сез мин күргәннәрне күрсәгез, дип әйтәдер и, сез әз көлер идегез, ди, күп елар идегез, ди. Чөнки пәйгамбәребез җәннәтне үз күзе белән күргән, җәмәгать. Җәһәннәмне дә үз күзе белән күргән. Һәм инде пәйгамбәребез төннәрен гыйбадәт кылды. Гыйбадәт. Хатыны әйтә, әй Расулулла, син инде үзеңне шулай җәберлисең дигәч, әйтәдер инде, мин Аллаһның яраткан бәндәсе була алмыйммыни? Аллаһның яраткан бәндәсе була алмыйммыни мин дип, гыйбадәтен кыладыр и җәмәгать. Менә шушыннан кайтканнан соң, шушыннан кайтканнан соң инде менә Үзенең сәхабәләренә дә, менә аның юлында булган безләргә дә шушыны өйрәтте, әгәр инде менә сез, ди, иң мөһим нәрсә шушы намаз, диде. Намаз, намаз, намаз. Һәм инде пәйгамбәребез моны үзе эшләде. Менә хәтта пәйгамбәребез Мәккәдән Мәдинәгә күченгәндә, Мәккәдән Мәдинәгә күченде бит. Аны бөтен Мәдинә халкы шулай чыктылар. Пәйгамбәр күченә, пәйгамбәр килә. Пәйгамбәрнең бер нәрсәсе юк иде ул вакытта. Чөнки ул бөтен хуҗалыгын, бөтен малын, бөтен нәрсәсен Мәккәдә калдырып калдырды. Һәм шушы кешеләр менә пәйгамбәр килә, пәйгамбәрне үзендә калдырасы килде. Менә миңа кереп яшәрсең. Әгәр инде менә пәйгамбәр шушы кешеләргә кереп яшәсә, аларга күпме догасын алып калып була пәйгамбәрнең. Пәйгамбәрнең догасы ничек инде? Кабул догада. Әйе. Һәм пәйгамбәребезне шулай каршы алдылар һәм әйттеләр, Әй Аллаһның илчесе, әйдә миндә торып торасың, үзеңә өй салганчы. Әйдә миндә торып торасың, әйдә миндә торып торасың. Шунда пәйгамбәребез әйтте, Бер үк шушы дөямә кагыла күрмәгез. Ул Аллаһның әмерен үтәүче. Аллаһның әмерен үтәүче, ул кайда барып ятса, шунда мәчет төзербез, диде. Кайда барып ятса, шунда мәчет төзербез. Һәм инде ул барып ятты, һәм шунда соңыннан инде мөселманнар мәчет төзеп куйдылар, җәмәгать. Мәчет, әлбәттә, гади булды. Гади. Теге, безнең, әлхәмдүлилләһ, мәчетләр бик күркәм бүгенге көндә. Мәчетнең стеналары шушы балчык, Кирпечләре дип әйтик инде шундый, ә түшәмнәре, түбәләре менә шушы пальма сабаклары, пальма яфраклары, пальма кәүсәләреннән эшләнгән иде. Хәтта манара юк иде, хәтта менә михраб юк идеме. Менә шулай иттереп инде шундый гади булды. Инде манаралар алар соңыннан гына эшләнде. Һәм менә шушында мөселманнар пәйгамбәр артына җыелып, җәмәгать булып намаз укый башладылар. Һәм инде менә пәйгамбәр моны өйрәтте безгә. Ягъни, менә сез дә шушылай булыгыз. Шушылай булсагыз, минем юлымда булырсыз. Шушылай булсагыз, сез җәннәт юлында булырсыз, дип инде безгә юлларын күрсәтте җәмәгать. Менә инде вәгазьнең башында да шушы мәчет турында башлаган идем, мәчетнең матурлыгы, күркәмлеге турында. Һәм инде Менә шушы вәгазьнең ахырында да инде шушы мәчетләрне тергезергә җәмәгать, менә шуңа сөенергә бүгенге көндә, шушы мәчет эчендә бердәм булып катнашырга тырышырга кирәк һәм инде шул вакытта инде Аллаһ Тәгалә безгә тагы да инде менә юлларын иншалла инде ачачак. Тәгалә разый булсын һәрбарчабыздан. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.